Кадерле ауылдаштар, хөрмәтле кунактар. Бүген безнең авылда зур байрам. Безнең Аюса улы Юрматы ыруының Азнай түбәһенең иң борынгы авылдарының береһе. Безнең авылда батырлыгы йырларга данланган атаклы башкорт сардары Кахым Мырдашевка Стелла һәм борынгы башкорт халык йыры ашкадарга истәлекле таш асу тантанаһы узгарылды. Без үзебезнең үткән тарихыбыз менән ысын күңелдән горурланабыз һәм киләсәк буынды ошы рухта тәрбияләйбез. Кахым түрә кайткан. Буат төпкелдәрен байкай. Олатай, кем ул Кахым түрә? Кахым түрә улым, башкорт халкының батыр улы, полковник. Ул акыллы етәкче булган. 1812 елда Бөек Ватан һугышында французларны еңгәс, батша уны зурлап бүләкләгән. Бына шул вакытта Кахым түрә патшанан талап алынган башкорт җирләрен кире кайтарып бирү турында һораган. Патша нәмә уйлаган икән? Был Кахым түрә салаваттан да батыррак күренә. Үз иленә әйләнеп кайткас, берәй нәмә куптармагай итеп шомланган. Шуннан ни булган? Шуннан кайтып барганда Кахым түрәне үлтергәннәр. Ике тарих, ике хатирә. Күңелдәргә якты хис бирә. Үз тарихын телен белгәндәргә рәхмәт һүзе җиткерәһе килә. Кыскыраһы ине бар галәмгә. Хаклагыз тотып һәр әдәмгә. Байлыгын һәм матурлыгын бирә юндың. Һәм хаклагыз буынга. Наполеон Рәсәйде тоташ басып алырга уйлаган. Французларга каршы һугышта Рәсәйнең гаскәре менән бергә 22 башкорт атлы полктары катнашкан. Полководецларның береһе Кахым түрә булган. Французлар бик гайрәтләнеп Мәскәүгә тиклем килеп җиткәннәр. Бородино авылы эргәһендә бик каты һугышлар булган. Безнең гаскәр көч туплап, ныгынып, французларны сигенергә мәҗбүр иткән. Хатта дошманны куып алып киткәннәр. Ошо һугыштарда башкортлар бик йылгыр, сус булулары, батырлыктары менән дә, хатта киемдәре менән дә айрылып торган. Өңгеләр, ук хадактар менән коралланып, бик оста эш итә белгәннәр. Французлар башкортларны Төньяк Амурдары дип атаган. Улар Парижга беренчеләр булып барып ингән. Курку белмәс башкортларга полководец Кутузов: "Любезные вы мои башкирцы, молодцы" дигән. Бына шуннан һуң килеп сыкканда инде Любезники Любизар йыры. Бына Германия җирләреннән үткәндә немец халкының бөек шагыйре Гёте менән дә осрашкандар башкортлар. Һәм уга истәлеккә ук хадак бүләк иткәннәр. Байтак яугирдәр һәлак булган. Инде исән-һау калгандары еңүҙәр менән дан алып, туган илдәренә әйләнеп кайтырга юл тотканнар.
қолында Батыр үҙе үлһә лә данын, халыҡ хәтерендә мәңге һаҡлана.
Уйлайым да кеше язмыштарын, хайран калып куям аптырап. Күпме буын аманатын кеше килер буындарга тапшыра.
халкым. Намысың ғырур булып калган. Ябырылхала золым, ябердәр, батырдардың ғумыры өҙөлһә, өҙөлмәгән моңың янында.